Жиңу бәйрәме үтсә дә мөселманнар аны һаман искә ала. Кабан арты мәчете мәхәлләсе Дәрвишләр бистәсенең акылга зәгыйф балалар өчен интернат йортында ветераннар белән җанлы очрашу үткәрде. Соңыннан бергәләшеп Себер эрбете агачы утырталар. Мондый чараны дин әһелләре ислам диненең бурычы дип аңлата. Турак Айзат Шаймарданов. Siz hali bәхеттә яшисез. Шуның өчен тырнагыз зурларны да. Ветераннарның бөек ватан сугышы турында сөйләгән хатирәләрен беркемдә тыныч кына кабул итә алмый. Акылга зәгыйф булсалар да, ятим балалар сугыш темасын аңлый, сораулар да юллый, ветераннарга үз рәхмәтен дә белдерә. Яшьләргә теләк инде, алар безнең авырлыкларны күрмәгән, алар, конечно, җиңелрәк хәзер укырда. Алар күрмәсен, без күргәнне алар күрмәсен. Аларга һәр вакыт яхшы якты кояш булып торсын. Бүген Дәрвишләр бистәсендәге акылга зәгыйф булган балалар интернатында 215 ятим тәрбияләнә. Катлаулы холыклы булсалар да, Кабан арты мәчете оештырган чара үксезләргә уңай тәэсир итә ди тәрбиячеләр. Хәзрәт тә килде, ветераннар да килде, сугыш, ватан сугышы турында сөйләделәр. Аларга бик зур йыгынты ясый. Безгә шунардан соң 2-3 көн алар шундый күп сорау бирәләр. Ник ул алай әйтте, ник булай әйтте, без аларга тагын бер катаңлатабыз. Җанлы очрашудан соң ятим балалар ветераннар һәм Кабан арты мәчете мәхәлләсе әгъзалары белән бергәләшеп агач утыртты. Моның бер символик мәгънәсе дә бар. Ватан сугышын искә алу һәм агач утырту ислам динендә патриотик хис тәрбияләүнең зур бер чарасы дип аңлата имам. Тәрбияләргә кирәк. Алар белергә тиеш. Нәрсә ул дин, нәрсә ул милләт. Без өйрәтәбез ничек шул дөньяда торырга, ничек яшәргә, ничек гибадат кылырга. Агачларны утырталар шул ятим балалар белән. Бу иң яхшы садака, садакатул әҗәрия. Чөнки агачны утырту ул сүннәт. Интернат ишек алдында хәзер 800 елга кадәр үсә торган 50 Себер эрбете тамыр җибәрәчәк. Балалар агачларга даими су сибәргә үзләре сүз бирде. Кабан арты мәчетендә җиңү бәйрәмен искә алу ватанпәрвәрлек темасына багышланган вагазлар сөйләү белән дәвам итә. Айзат Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.